Урмандағы мәни достарым турында бір вакыйга сөйләп китәрмен. Ей, кайсыгыз, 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 куып җитә, тиене куып җиткәнне бер торыс көтә көтә. Борын заманда үзебезнең урманда бурсыклар да яши. Шул бурсыклар арасында минем нәни дускаем бар. Аның исеме Бурлас. Миннән шаян калдылар. Юк, күтәр алмас. Бөтен урманыбызга бер бурсыкның улы Бурлас. Эй, нәрсә эшлисез анда? Көләсез бит. Көлгәнегезне ишетәм. Нәрсә эшлисез дип? Ә син ни эшлисең? Мин уйнарга дус эзлим. Без дә менә дус эзлибез. Менә бит инде мин сезгә дус. Минем исемем Бурлас, бурсык малае. Бик матур исем Бурлас. Минеке Тәлти, минеке Шәлти, минеке Кәлти. Тәлти, Шәлти, Кәлти, ни эшлисез сез? Дусларыбызны сыйларга, чикләвек, җиләк-җимеш җыябыз. Берсе көнгә безнең Тәлтинең туган көне. Бурсык малай Бурлас, кил минем туган көнемә. Дус булырбыз. Рәхмәт, килермен. Әнә тегендә чикләвекләр. Кил, яма Бурлас. Рәхмәт, килермен. Сау булыгыз, тиеннәр, сау булыгыз. Туктагыз әле. Туган көнгә бит кушкул белән бармыйлар. Мин тиен кызы Тәлтигә бүләк эзләргә киттем. Борын заманда үзебезнең урманда куяннар да яши. Шул куяннар арасында бер куян бар. Аның исеме Нуя. Эй, кем бар да? Кем бар? Бу мин Бурлас, бурсык малае. Бурлас, мин Нуя, куян кызы. Ник елыйсың син? Кем сине рәнҗетте? Тиен кызы Тәлти туган көнне чакырды. Ләкин нинди бүләк аңа бирергә мин тәки уйламадым. Бүләк эзләдем, ләкин таба алмадым. Матур уенчыклар, Юк, җиләк-җимеш. юк, андай бер барысы да бар. Мин аңа менә бер төрле бүләк бирәсем килгәне. Соң оныттым бит. Син кайгырма, икәү бергә эзләсәк, һичшиксез табылыр. Шуанасың я, кем монда? Нуя, кара әле. Салават күпере. Әйе, Салават күперенең бер башы су эчәдер. Ә дуганың икенче ягы иске тәгәрмән янына тоташтырган. Соң Нуя, киттек иске тегермән янына. Китте. Тиен кызы Тәлтигә Салават күперенең буяларын бүләк итәрбез. Әйе, Тәлтигә туган көненнән бик матур бүләк булып чыга. Киттек. Каясы монда Салават күпере? Чулакка киткән икән. Еламайбыз, еласаң. Мин дә елыйм. Исәнмесез? Исәнмесез, Шүрәле бабай? Исәнмесез. Нигә күзләрегез дымлы? Әллә яңгыр яуып төшкән инде? Юк, Шүрәле бабай. Тиен кызы Тәлти туган көнне чакырды. Ләкин нинди бүләк аңа бергә без тәки уйлап чыгармадык. Без Салават күперенең матур буяуларын бүләк итмәкче идек. Ләкин ул кайдыр юкка чыкты. Салават күпере. Сезнең Салават күпере күрәсегез килсә, иртән иртүк алаңга барыгыз. Ул анда төшеп ял итә. Рәхмәт, Шүрәле бабай. Исән булыгыз. Сау булыгыз. Сау бул, Нуя. Иртәгә иртүк алаңга барбыз. Сау. Бурлас, Бурлас. Кем бар анда? Туй тизрәк, суга калабыз. Нуя, син әллә бу киттек. Уф, хәлләрем җиткән. Нинди матур алан. Салават күпере юкка чыгып,
Ve salavat kuperinin motor bu yolları bile bitmişti. Lekin bu Bahadır aşıktı. Biz izledik yol olmadı. Siz sana abla buraya gidiniz. Sen dinle bir yol aşağı. Siz kırpınızdan sıra çıkarınız. Mehmet oyular. Muhtarı kırpınız. Unutmayın da bu bitmez. Bu yasa bu var. Kırpınız. Çin kızı tepki kullanmaya şokmadı. Lakin nince bu lakana göre biz teki uyup çıkarmadı. Biz salavat kuperinin motor bu yolları bile bitmişti. Lekin bu Bahadır yok aşıktı. Çünkü peygamber bilen olmadandır böyle olmayı. Sen gümbe bilen olma üzerinde de kuputalardı. Yabalaktan da sana koramız. Mehmet kırpınız. Yabalak kırdi. Yabalak kırdi. Yabalak kırdi. Çin kızı tepki tuğan köyüne şokmadı. Lakin nince bu lakana göre biz uyup çıkarmadı. Biz salavat kuperinin motor bu yolları bile bitmişti. Lekin bu Bahadır yok aşıktı. Rahmet yabalak kırdi. Şurada babay. Şurada babay. Şurada babay. Biz bütün ormanları ele çıktık. Lekin bizni koygan şoğan bulak bulmadı. Biz sizge kirib keldik. Qarag'ı seni yaqyaqlig'izlar. Shishaklar. Ege, şu şişeklerle yiyip belkiye bileğiniz. Eğer o şişeklerden tokuya olsak, şulay yaplar.